Эфирда Татарстанның күн чыгыш хәбәрләре. Студияда Гөлназ Гизатуллина, исәмсез бүгенге программада. Терлекләр өчен электрон паспортлар кертелә. Ни өчен малларны чиплаштыралар һәм идентификацион номер ни өчен кирәк? Үзенә үзе тренер Татарстан җыелма командасы Бөтен Россия ГТО уеннарында катнашты. Аның составында Әлмәт спортчысы да бар. Сыйныфлар дуслык белән көчле. Әти-әниләр комитетлары бәйгедә очрашты. Зона этабы ничек узды? Быелның гыйнварында Әлмәттә 16 яшькә кадәрге балалар белән 2 юл транспорт һәлакәте теркәлгән. Алар нәтиҗәсендә 2 бала зыян күргән. Нәниләрне махсус җайланмасыз йөртү районда иң таралган хокук бузуларның берсе санала. Узган ел 1724 машина йөртүче административ хокук бузулар турындагы кодексның 12.23 маддәсен бузган өчен штраф алган. Шушы көннәрдә автоинспекторлар шәһәр урамында тематик рейд уздырды. Вообще, если честно, к подходу выбора кресла отнеслись очень осторожно, мы посмотрели краш-тесты. Автоинспекторлар барлык машина йөртүче әти-әниләрнең шулай фикер йөртүен теләр иде. Екатерина Еврасова 13 елдан руль ортында, балалар креслосын исә машинасына 3 ел элек кенә урнаштырган. Башка дистәләгән машина йөртүчеләр кебек, аны да автоинспекторлар гына түгел, ЮИТ отрядлары әгъзалары да сәламләде. Мама и папа тоже соблюдаются на эту сторону, тут тебе поможет. Екатеринаға баланың төп пассажир булуын искәртү кирәк түгел. Потому что безопасность моего ребенка. Баламның куркынычсызлыгы минем җаваплылык. Куркынычсызлыкка өчен ләктермәүне аңламыйм да. Балаларны утыргычларсыз йөртү районда 3нче хокук бузу исәпләнә. 22 елда автоинспекторлар моның өчен 1724 штраф язган. Ел башыннан 2 балык булмаган пассажирның әти-әнисе җайланмаларның кирәклегенә янә инанган. Бүгенге көнгә балалар өчен махсус җайланмалар юл транспорт һәлакәтләре нәтиҗәсендә балалар травматизмын һәм үлемне булдырмауның иң нәтиҗәле чарасы булып тора. Автоинспекторлар юл хәрәкәте куркынычсызлыгы белгечләре һәм яшь инспекторлар куркынычсызлык кагыйдәләрен искә төшерү максатыннан Сөләйманова белән Тельман урамнары киселешенә чыкты. На этом участке дороги очень плотно. Бу юл участогында машиналар, җәүлеләр агымында бик тыгыз һәм биредә балаларын бакчаларга йөртүчеләр күп. Нәкъ менә алар белән эшлибез дә, махсус җайланмаларны тикшерәбез. Наличие детских удерживающих устройств. Гүзәл Вахитованың машина йөртү әни булу стажы да бер үк 10 ел машинаңа кичкенә баласын бакчага йөртү һәм үз эшләре белән йөрү өчен кирәк. Шушы дәвер эчендә баласы 3 төрле җайланмада утырга өлгергән. Безопасность ребенка это превыше всего. Бала иминлеге дә үз куркынычсызлыгының да иң мөһиме. Юл тәртибе сакчылары машина йөртүчеләргә гади фикер җиткерергә тырышам. Кичкенә пассажир ул зур җаваплылык. Баланы беренче чиратта әти-әни кайгырта. Отдел госавтоинспекции, отдел МВД России по Альметьевскому району. Ички эшләр министрлыгының Әлмәт районы буенча дәүләт автомобиль инспекциясе бүлеге Россия Федерациясының юл хәрәкәте кагыйдәләренең 22.9 пункты нигезендә 12 яшькә кадәрге балаларны алгы утыргычта, 7 яшькә кадәргеләрне арткы утыргычта авырлыгына һәм буена туры килүче махсус җайланмаларда йөртергә кирәклекне искәртә. Әлеге мәддә буенча хокук бузулар саны елдан-ел арта. 21 елда кагыйдәне соңга сукмаучы 1600-дән артык машина йөртүче исәпләнгән. 22 елда андыйлар саны 1724-кә җиткән. Баулы районы хуҗалыкларында терлекләрне чиплаштыру буенча актив эш алып барыла. Хәзер аларның үз электрон паспортлары булачак. Мондый процедура ни өчен кирәк? Безнең иҗат төркеме әлеге сорауга ачыклык кертеп кайтты. Бикшуриннар шәхси ярдәмчел хуҗалыкларында 15 баш ире мөгезле терлек асрый. Бүген аларның барысын да чиплаштыру көтәм. Гаилә терлекләрне 5 ел элек үрчетә башлаган. Ул вакытта хуҗалар 20дән артык сыер тоткан. Сөт сатуда кыенлыклар булу сәбәпле бикшуриннарга аларның санын бераз киметергә туры килә. Хуҗабикә сыерларын чиплаштыруга уңай карый. Эшкә керешкәнче ветеринарлар махсус эш коралларын барлый. Алар ярдәмендә сыерларның кулакларына идентификацион номер беркетеләчәк. Баулы районында терлекләрне чиплаштыру белән 4 бригада шөгыльләнә. Белгечләрнең берсе биркалар кую өчен җаваплы. Терлекнең бер колагына номер, икенчесенә электрон чип беркетелә. Тагын бер хезмәткәр һәр сыерны махсус теркәү исемлегенә яза. Биредә номер белән штрих-код беркетелә. Исеме, яше, токымы күрсәтелгән барлык мәгълүматлар терлек хуҗасы һәм башка күрсәткечләр базага кертелә. Штрих-кодны смартфон ярдәмендә укырга була. Моннан тыш язым таралышы авыруларга каршы чаралар да үткәрә. Ветеринария берләшмәсе начальнигы сүзләренә караганда, киләчәктә терлекләрне биркадан башка сату яки продукцияны базарга алып чыгу мөмкин булмаячак. Чипланмаган терлекләрне авылда көтүгә чыгару да тыелачак.
Зей мәктәпләрендә берничә ел дәвамында профильле сыйныфлар ачуга зур игътибар бирелә. Шәһәр мәктәпләрендә педагогик, авыл җирлекләрендә агрокласслар булдырыла. Быел 3нче мәктәптә исә медицина сыйныфы эшли башлады. Хәзер 8нче сыйныфта укучы 24 яшь үсмер медицина нигезләрен өйрәнәчәк. Бүген аларны профильле сыйныф укучыларына багышладылар. Далее мы руки делаем в такой вот замок и начинаем обрабатывать. Раз, два. Булачак фельдшерлар һәм шәфкать туташларын мастер-класста иң гади алымнарга, кулларны стерильләштерергә өйрәттеләр. Тышкы кыяфәт һәм чиста куллар медицина хезмәткәре өчен төп таләп. Зей 7нче мәктәбенең элеккеге укучысы, озакламый фельдшер булачак Карина Мартемьянова Зейгә Ярчаллы медицина күллиятендәге уку тәҗрибәсе белән уртаклашырга кайткан. Диплом яклаганнан соң быел Каринаны Зей Үзәк район хастаханәсендә ашыгыч ярдәм фельдшеры итеп көтәләр. Әлегә 8нче А сыйныфы укучысы Мария Улитина Каринадан бик теләп тәҗрибә үзләштерә. Держите край и просовываем свою руку. За край держимся. Мария табиб булып эшләүче улы апасы изеннән барага булган. Хыялы үзен медицинага багышлау. Шуңа да медицина сыйныфында уку аның өчен зур казаныш. Зей укучылары район үзәк хастаханәсе, мәгариф идарәсе һәм медицина күллиятенең уртак проекты ярдәмендә булачак һөнәрләрен бүгеннән үк үзләштерә башлау мөмкинлеге алды. Укытучылар 1 сентябрьдән үк үзләренең булачак студентларына онлайн дәресләрне башлап җибәрде. Укучылар профильле сыйныфта 2 ел шөгыльләнәчәк. 3нче мәктәптең профильле сыйныфы өчен медицинаны сайлау очраклы түгел. Узган ел әлеге юнәлешне 7 укучы сайлаган. Быел 5 чыгарылыш сыйныф укучысы медицина югары уку йортына һәм күллияткә укырга кергә планлаштыра. 3нче мәктәпнең профильле сыйныфы пилот проекты буларак эшчәнлек җәелдерә. Укучылар арасында медицинаның популярлыгын исәпкә алып, мондый сыйныфлар башка мәктәпләрдә дә оештырылачак. Йөзү, ишкәк ишу спорты, волейбол, баскетбол, шахмат. Әлеге физкультура укытучысының үзен сынап карамаган спорт түрі юктыр мөгаен. Узган елның декабрендә Әлмәт спортчысы Ирина Кульчеева Бүтән Россия ГТО уеннарында Татарстан җыелма командасы составына керде. Яңа елда команда белән алдагы уеннарга сайлап алу этапларында да катнашты. Педагог һәм остаз үз укучыларын да онытмый. Баскетболчылар белән шөгыльләнәм һәм Адымнар гимназиясендәге спортчыларны триатлонга әзерләйм. Спортчы һәм моторлык үрнәге турында алдагы материалда. Республика Татарстан. Лошадкина Алина, Бекбаев Халиль, Кульчеева Ирина. Самарада узган Бүтән Россия ГТО уеннарында Татарстан командасы чыгыш ясады. Аның составында Әлмәттә яшәүче Ирина Кульчеева да бар. Кыз ярышларда катнашуы турында стартка 3 атна кала белән һәм ашыгыч рәвештә күнегүләр ясый башлый. После третьего прыжка переход на такую же планку, такая же 50-сантиметровая платформа, где необходимо было отжаться 15 раз. Гер күтәрү, иелү һәм тартылу күнегүләре үзе өчен ул әнә шундый каршылык паласасы булдырган. Тренировкалар ясау Россиянең башка төбәкләреннән уңышлырак чыгыш ясарга мөмкинлек биргән. Безнең командага ярышларны дәвам итү өчен аз гына күрсәткечләр җитми. Алар 45 команда арасында 14нче булган. 4нче турга бары тик 1нче 12 команда кертелгән. Барысында секундлар хәл иткән. Ирина фикеренчә, җиңелгәндә дә бирешмәскә кирәк. Аның спорт тарихы 7 яшендә йөзүдән башлана. Тренер ярдәмендә ул тиз арада үз яшендәгеләр арасында иң көчлесе булып танылып, волейбол, шахмат, ишкәк ишу спортында сынап карый. Вакыт узу белән баскетболга туктала. Соңрак йөгерү белән мавыган һәм узакламый марафоннарда да катнаша башлый. Пандемия сәбәпле узышларның берсе кичектерелгәч, үз марафонын оештыра. Әлмәттән Зейгә кадәр йөгереп уза. Йөзүне дә үз иткәч, триатлонга алына. Үзе дә шөгыльләнә һәм балаларны да өйрәтә. Ирина врач булырга хыялланса да укытучы булган. 4нче мәктәптә эшли башлап, биредә профессиональ дәрәҗәгә күтәрелә. Алга таба үсәргә кирәклеген аңлагач, башка шәһәргә күченү турында уйлана башлый. Әмма шул чорда үзен триатлон мәктәбе буларак танытучы Адымнар гимназиясе ачыла. Гыйнварда биредә 1нче ярышлар уза. Ирина Кульчеева остазлар командасында үз урынын ала. Иңелек триатлонга 2нче сыйныфта укучы балаларны чакыралар. Киләсе елда 1нче сыйныф укучыларын да җәлеп итәргә исәпләре. Тренер белән шөгыльләр атнага 3 тапкыр уза, күркәм нәтиҗәләре дә бар. Ул мөгаен яхшы табиб булыр иде, әмма тренер һәм остаз булу да аңа килешә. Триатлоннан тыш Ирина Кульчеева баскетбол командаларында яңа җиңүләргә алып бара. Аның укучылары кес баскет чемпионаты призерлары булган республика ярышларында да җиңеп, муниципаль этапларда лидер булып та танылганнар. Лениногорскида ата-аналар комитетларының тату сыйныф серләре республика конкурсының зона этабы узды. Әлмәт, Зей, Түбән Кама, Лениногорск районнарынан һәм Йорчаллыдан 7 команда иң яхшылар исеме өчен көрәште. Катнашучыларга нинди сынаулар узарга туры килде? Алдагы материалда.
Ата-аналар комитетларының Тату сыйныф серләре республика конкурсы Татарстанда 17 елдан башлап үткәрелә. Быел зона этабында катнашучыларны беренче тапкыр Лениногорск кабул итте. Иң элек командалар күргәзмәләр тәкъдим итте. Балалар һәм ата-аналар жюрига үзләренең мавыгылары турында сөйләде. Лениногорск районының 6-нчы мәктәпнең 5-нче Б сыйныфы ата-аналар комитеты тәкъдим итте. Анжелика Попованың биредә кызы укый, ханым исә 2 ата-аналар комитетында исәпләнә. Аның 9-нчы сыйныфта улы да укый. Конкурска җаваплы әзерләнгәннәр. Репетицияларга эштән һәм укудан соң җыелганнар, ялларны да бергә оештыралар. Ял базаларына, походларга йөриләр. Алсу Мөхәммәтшина бәйгедә беренче тапкыр катнаша. Ул Ярчалы автозавод районындагы 77-нче гимназиядә 6-нчы А сыйныфы ата-аналары комитетыннан конкурста катнашырга 2 дә уйламыйча ризалашкан. Әзерлек вакытында үз сыйныфларындагы ата-аналарның аеруча сәләтле булулары ачыкланган. Биючеләре дә, җырчылары да бар. Балаларның иҗади һәм актив булулары, төрле дәрәҗәдәге конкурсларда, олимпиадаларда призлы урыннар алулары гаҗәп тә түгел. Оештыручылар сүзләренчә, бәйгедә катнашучылар саны елдан-ел арта. Быел алар 2000 ярымга җиткән. Зона этабында күргәзмәдән тыш катнашучылар визит карточкасы, иҗади номерлар күрсәтте. Халык мәдәнияте һәм гореф-гадәтләре темасына проектлар тәкъдим итте. Беренче һәм икенче урыннарны алучылар ярым финалга эләгә. Финалистлар исә Кара диңгез буендагы балалар сәламәтләндерү лагерьларына юлламалар алачак. Ярым финалга чыгучыларга Татарстан лагерьларына юлламалар бирелә. Иң яхшыларын сайлап алу жюрига җиңел бирелмәде. Нәтиҗәдә Ярчаллының 77-нче гимназиясе, Түбән Каманың 36-нчы мәктәбе һәм Әлмәтнең 12-нче мәктәбе беренче урыннарны яулады. Лениногорск командасы 2-нче урынны алды. Тагы да күбрәк яңалыклар һәм тапшырулар белән безнең сайтта таныша аласыз. Без социаль челтәрләрдә дә бар, хәбәрләр юллагыз. Бүгенгә менә шулар. Мин сезнең белән саубуллашам. Исән сау булыгыз.